Бар уем кичен көндезен сезнең хакта, милләтем. Саулыгың минем саулык, авыруың минем авыруым. Син каршымда бар нәрсәдән дә изге һәм хөрмәтле. Дөнья бирсәләр дә, иллә сатмам миллиятемне. Синеке диеп әйтсәләр, мин бәхетле, игелекле шайгырың булырга ниятләнәм. И күк! Ал җанымны, тик зинһар, алма шөһрәтемне. Минемчә онытылу, тибәрелү үлемнән яманрак. Әгәр милләт мине илтифат итеп искә алса, шул минем максатым, теләгем һәм бәхетем. Мин сиңа яратуымны сөйләдем, и милләтем. Мин ышанам ки, син дә мине дус итәрсең.